Егетләр ничек кабул иттеләр сеңелләрен? Мына бөтенебезгә бер-беребезгә игътибар артты. Ничектер әйтеп булмый бу хисләрне. Моңынча теге хыяллар, планнар дүртебезгә булган булса, монда килгәндә мен сөйләшеп китеп әйтәм, без бит бишебезгә хәзер инде план корырга кирәк. Безнең дуэтның үзенчәлеге безне икебезне бер-беребезгә охшаган диләр. Әйе шул. Охшаган диләр, шуңа күрә бу безнең инде тагын бер аерылып тору ягы дип уйлыйм. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусын сиңа рәхмәтләр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүген 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Шул уңайдан бездә бүген күркәм кунаклар. Ул да булса матур, ягымлы парлар Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле көннәр, исәнмесез кадерле кунакларыбыз? Сәнәрмесез, хәерле көннәр. Шундый матур бәйрәм көнендә сезнең белән аралашуыбызга без икеләтә дә шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, чакырганыгыз өчен. Шушы көннәрдә сезнең гаиләгез тагын да тулыланып, байып, матурланып, ишәеп китте дип әйтергә кирәк. Сезнең кызыгыз Зифа туды. Һәм без дә инде үз чиратыбызда сезнең әлеге шатлыклы вакыйгагызны билгеләп, котлап үтәсебез килә. Кызыгызга инде әлбәттә исәнлек, саулык, матур, бәхетле киләчәк телибез. Амин. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм минем күңелемә шундый сорау килеп туа. Менә ике ир баладан соң кыз бала алып кайткач, нинди хисләр кичердегез? Бу хисләрне әле дә әйтеп аңлатып бетерлек түгел. Мин әле дә ышанмыйм. Карыйм да, ничек безнең гаиләдә без инде 4 яшәргә өйрәнгән. Кичә балага да бит 8 яшь тула. Һәм безнең гаиләгә 5нче кеше булып кыз керә. Мин әле дә аңлап бетә алмыйм. Бала кичпәндәге бала янына килешнең безнеке мәсәлән дип тапмаябыз кайвакыт. Ойлап, ничектер алсамны истәп әйтәм, мин әйтәм космос. Менә космос кебек уйналмый. Биректә тәмле, безнеке кичкенә. Аеруча да көтеп алдыгыз шулай дип. Теге балалар инде 8 яшь булгач кичкенәсенә, алсына инде 12 яшь булгач, ничектер бу кызыбызны алып кайткач, хәзер бөтенләй яңадан без теге барсына да өйрәнәбез дип әйтәсе килә. Яңадан яшәртте дә ул безне тагы да энергия истәде, икенче төрле атмосфера. Менә бала туганнан соң гаиләгездә тагын нинди үзгәрешләр булды? Бер-берегезгә игътибар да арткандыр шулай бит. Егетләр ничек кабул иттеләр сеңелләрен? Мына бөтенебезгә бер-беребезгә игътибар артты. Ничектер әйтеп булмый бу хисләрне. Бу, шәйтем соң инде малайлар белән дә без якынайдык. Малайлар да үзләренең ничектер хәзер икәү генә түгел, җаваплылык артканнарын сизделәр. Бездә теге кара икәү генә түгел, өчәү бит инде хәзер үзебезнең дә шулай игътибар күбрәк кирәк икән аңлыйбыз. Аннан соң инде ике малай бер төрле балалар булган. Ә хәзер монда кызга аңлап булмый менә. Кызга хәзер ыр-яңадан өйрәнергә кирәк. Менә шулай монда әле аңлап бетерми торган шундый рәхәт хисләр бар иде. Күңелле мәшәкатьләр шулай дип. Моңынча теге хыяллар, планнар дүртебезгә булган булса, монда килгәндә мен сөйләшеп китеп әйтәм, без бишебезгә хәзер инде план корырга кирәк. Менә шунда барасы, менә бишебез чыгасы килә, берәрҗегә ял итәргә дә, шундый матур әйберләргә дә. Теге бишәү булгачтан мондай теге. Ничектер гаиләбезне тагы да түгәрәкләндер дип әйтәсе килә. Бергәләп менә кайларда булырга өлгердегез? Бардык фотосессияга, Зифага 10-12 көн иде. Фотосессияга бардык. Беренче шундый фотографиялар. Малайларга андый фотосессиялар, андый җирләр булмады безнең. Шуңа күрә ул кызны инде мөмкин кадәр аларга булмаганны да бирәсе килә. Шул фотосессия малайларны да төшерәсе килә. Ул вакытта мөмкинлек булмаган. Хәзер дөньялар да үзгәрде, мөмкинлекләр дә бар. Теге олы малай эшли. Бик каты избалу магазинда да. Без инде барсында тигезләргә тырышабыз. Менә әйтеп киттек бит инде бүген безнең гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Менә әлеге көнне сез истә тотасызмы? Берәр ничек билгеләп үтәсезме? Бәлким
теге без һәрвакыт бергә булгач, бәлкем элегрәк инде ул артык без бәядә бирмәгәнбездер, бәлкем ул вакытларда без эшләгәнбездер. Чөнки гаилә көне дигәндә, ул артист кеше өчен ул бәйрәм көне, ул эш көне. Артист өчен любой бәйрәм ул эш көне дип әйтәсем килә. Кеше эшләмәгәндә без ял итәбез, бит. Шуңа күрә Алсу белән быел ала бирсә, бергәләп матур итеп гаилә белән өйдә булса да күңел итеп үткәрбез. Алла боерса. Бер-берегезгә бүләкләр еш ясыйсызмы? Менә Азат ясады инде бүләкне кыстыгач. Иң зур бүләк. Алка бүләк итте. Тутын бер-берегезгә ди, тута сими. Мен бүләк дип инде без аны менә бүләк алыйм әле дип түгел, без аны гадәти хәл итеп әйтәбез инде. Кирәк вакытта. Моны ал, мин анда йөрик, менә бүләк алыйм әле сиңа дип. Мен әйтәм, менә үзеңә үзең бүләк яса, әйдә дип иде. Ул теге этәргә шитеп җибәрүдә үзе бүләк кебек. Безнең теге касса дип әйтәбез бит. Гаиләдә касса безнең уртак. Шуңа күрә безнең теге менә син моннан акчалар, син акчаң бармы? Андай бер юк, безнең уртак. Кем күпме теле шул хәлек ала, кем ничек тас килә шулай тота. Үзеңә бүләк яса дип. Үзеңә бүләк, нәрсә аласың килә, теге шул бүләк. Чөнки безнең уртак малыбыз, бергә эшләп тапкан малыбыз. Шуңа күрә безнең ул икебезнең яктан да тигез мондай бер караш. Демәк, кайчан телисез, нәрсә телисез, шуны аласыз, барсы да ирекле рәвештә. Безнең барсы ирекле рәвештә. Чәчәк идә бетмәскә тиеш дигән мин үземә әйтеп керттем. Әлегә безнең менә балабызның роддомда булганда бик күп итеп чәчәкләр, букетлар җибәрелде инде ул. Әле дә алар залда торалар, без зал чәчәктә күмелгән. Алар инде үткәчтән тагын яңа чәчәк алып кайтабыз өйгә. Чөнки хәзер ике кыз. Икесенә дә игътибар кирәк. Менә гаилә көне дип әйтеп киттек бит инде. Сезнең гаиләгезнең тарихы белән дә танышып бетәсез килә. Иң беренче чиратта кем кемгә күз салды микән? Дә син сөйлә инде. Син сөйлә дөресен. Мин күз салдым. Алсуны мин беренче тапкыр Саф хисләр төркеме бар иде вакытта, Алсу шул Саф хисләр төркемендә бу төркем җитәкләп барышында шул вакытта солисткада иде. Мин әле авылдан килгән 2024 еллар. Без 1000 еллыгы иде, ялгышмасам. Мин Казанда 1000 еллыгы иде. Алар центрда инде Камал янында сәхнәдә җырлыйлар. Мин шуннан беренче тапкыр күрдем Саф хисләр төркеме. Минем алар өчен алар дисклар бар, алар экраннан җырлыйлар, минем өчен алар икенче планета, алар популяр җырчылар. Һәм шулай туры килде, без бер уку йортында укырга туры килде. Ул икенче курста бер курс алданрак кергән. Мин дә беренче курска кердем. Һәм шуннан инде бер хорда җырлый башладык. Аннан соң ул җырлар яза иде. Аның җырларын алдым мин, җырларны җырлый башлап шул китте менә. Шулай итеп, Фазлыевлар гаиләсе туды шулай бит. Үзеннән үзе. Менә әйтеп киттек бит инде, сез бүгенге көндә 2 ир бала һәм 1 кыз бала тәрбияләп үстерәсез. Бала тәрбияләгәндә беренче чиратта нәрсәләргә игътибар бирәсез? Иң беренче тел мәсьәләсенә игътибар бирергә тырышабыз, чөнки без ничек кенә булса да кешеләргә үрнәк булып, иң беренче үзебездән башларга тиешбез. Балаларны без өйдә без татарча сөйләшәбез балалар белән. Балалар безнең 2 улыбыз да йөри 149-нчы татар төрек лицейна. Анда да аларның татарча бара укулары. Иң беренче тел мәсьәләсенә. Аннан соң инде барыбер йолаларны да искә алабыз. Аннан соң без өйрәтергә тырышабыз туганнарның кадерләрен белергә инде, тарихларын, кем-кемнең туганы, әле алар кичкенә бик аңлап та бетермиләр инде. Бит кем кайсы яктан туган, шул турыда инде без аларга өйрәтәбез. Шулай ук инде менә безнең туган яклар бар бит инде, Азат Әтнә, мин Балташ районы туган якның кадерен белергә инде алар Казанда туып үссәләр дә, безнең әтиянең туган ягын белергә тиеш дигән шундый кагыйдә бар инде безнең язылмаган. Менә бит инде быел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Ничек уйлыйсыз, телебезнең киләчәге нинди булыр икән? Ул бер без генә әйткән сүз түгел. Әле Алсу да әйтте, шушы әйбердә дип әйтәсем килә. Тел инде ул иң беренче гаиләдән башлана. Русчасын алар хәзер интернеттан да өйрәнәләр, социаль челтәрләрдән дә өйрәнәләр. Башка яктан да бит мәктәптә дә башка җирдә өйрәнәләр. Ләкин иң беренче канга сеңдереп калдыра торган ул телнең
иң кыйммәт ягы ул гаиләдән дип әйтәсе килә. Шуңа күрә безнең өебездә татарча сөйләшергә тиешләр күбрәк, үзебездә татарча гына безнең белән булганда балалар татарча сөйләшә. Аннан соң мәктәпкә әйткәндә алар инде мәктәптә ничек укыталар шулай. Шуңа күрә иң беренче үзебездән башларга кирәк, әгәр әти-әниләр дә инде өйдә русча сөйләшеп, балайдан татарча белсен дип әйтәләр икән, ул бер сәйбер түгел. Ул берничек тә була алмый, чөнки әти-әни нәрсә әйтим, тәрбиясендә булырга тиеш булыр, иң беренчедән. Гаиләдән. Хөкүмәттән дә түгел, башка бернә түгел, иң беренче гаиләдән башланырга тиеш. Менә гаилә турында сөйләшүебезне дәвам итеп, сезгә тагын шундый сорау биреп үтәсем килә. Статистикага күз салсак, күп кенә гаиләләр, ни кызганыч, бүгенге көндә аерылышалар. Гаиләдәге җылы мөнәсәбәтләрне ничек сакларга? Башланадыр инде хатын-кыздан. Сабыр булырга кирәк. Мин нәрсә үсүне әйтәм. Ир кеше буларак, хатын-кыздан көбәйбер, гаиләнең көбәйбере, сабырлыгы да, узак яшәве дә, узак тормышның да бөтен нәрсә хатын-кыздан тора. Балалар тәрбиясе дә күбесе хатын-кыздан. Ирнең тәрбиясе дә хатын-кыздан тора. Чөнки нәрсә әйтсәк тә, әнидән киткәч, хатын-кыз өчен, ир кеше өчен әни ул хатыны була дип әйтәләр бит. Нәрсә әйтсәк тә, теге ирләр дә бала кебек дип әйтәсем килә. Мосын кидертергә кирәк, мосын учырга кирәк, мосын җурга кирәк. Шуңа күрә иң зур миссия дип әйтәсем килә бит хатын-кызлыкка. Тормышта. Менә сез бит инде туйлар да алып барасыз, шулай бит. Нинди киңәшләр бирер идегез яшь парларга? Сабыр булырга. Сабыр булырга. Аннан соң ничек кенә булса да, хәзерге яшьләр алар ничек әйтим соң инде әти-әниләр тыңларга, әлбәттә инде аларның әйткәннәрен тыңлый торган хәзер яшьләр. Үзләренчә эшлиләр. Һәм өйдәге шүпне дә әти-әниләргә күрсәтмәскә кирәк. Менә шул вакытта үзең дус булып, үзең бөтенесен дә оештырып яшәсәң, бар да әйбәт була. Һәм уртак булырга тиеш. Әйе. Уртак бергә тырышып алган мал вакытта дөрес. Әгәр инде берсенеке малы артыграк булган икән, или берсенеке икенчесенеке артыграк булган икән, бу вакытта кашында булса килеп чыгар мөмкин шундый әйбер сүз. Син минеке, минеке бу, синеке тегеләй бу дигән. Шуңа күрә безнең Аллаһка барса уртак. Икәү бергә иң беренче общагадан башладык. Булай тарактан әйбет кредитны түли башладык. Бүгенге көндә дә бар әйбер уртак. Хәзер инде әйдәгез иҗат турында да сөйләшеп алырбыз. Башта сезнең иҗатыгызга багышланган сюжет карап битек, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Татар эстрадасында парлы җырчылар шактый. Һәр кемнең үз йөзе, үз стиле дигәндәй, төрлесе төрлечә иҗат итә. Кемдер дәртле, шаян көйләргә өстенлек бирә, кайберәүләр салмак, ләкин мәгънәле җырларны сайлый. Алсу белән Азат Фазлыевларның иҗади арсеналында исә җитез көйләр өстенлек итә, ләкин уйга калдыра торганнары да юк түгел. Алсу белән Азат гаилә дуэты булып җитлеккәнче, айрым җырлап йөргәннәрен дә тугры тамашачылары хәтерлидер. Азатның татар сәхнәсенә чыгуына 10 ел тирәсе. Ул Ваһапов исемендәге Татар җыры, Татар моңы фестивальләре лауреаты. Алсу исә Саф хисләр төркемен оештыручы, аның солисты. Хәзер инде төркемнең кызлары кияүгә чыгып Казаннан читтә яшиләр. Озакламый Азат белән Алсу да дуэт буларак формалашып, җырчы гаиләләр исемлеген тулыландыра. Бу парны башкалар белән берничек тә бутап булмый. Хыялый, ритмлы позитив җырлары, матур ягымлы пар булулары белән күңел түренә кереп кала. Эстрадада, парлы дуэтлар арасында, бизнеста, гомумән һәр җирдә көндәшлек артса, сыйфат яхшыра. Без үзебезне формада тотар өчен барысында эшлибез. Үзгәрәк җырлар эзлибез, элек башкарылганнарын яңаша эшкәртәбез. Аранжировканы сыйфатлы итеп эшләтергә тырышабыз. Сәхнә киемнәрен тектергәндә дә иҗади якын киләбез. Бер сүз белән әйткәндә, без һәр вакыт эзләнүдә. Бүген яңа җыр яздырабыз икән, иртәгә тагын да яхшырак, үзенчәлеклерәк чыгыш әзерләргә кирәк дигән максат белән яшибез. Чөнки сәхнә үз-үзеңнән канәгать булуны, масаюны кичерми. Чөнки бу суну үсештән тукталу дигән сүз дип фикерен белдерә җырлы гаилә.
Парлы җырчылар булгач, алар һәр нәрсәдә бер-берсенә сердәш, туры юл күрсәтүче, алга идәп торучы да. Сүз күңелне күтәрүче мактау сүзләре турында гына бармый билгеле, тәнкыйть тә кирәкле шәйдер. Минем беренче тәнкыйтьчем Алсу. Ул әйләндереп уратып йөрми, башта ук турысын әйтә. Яшер мин башта кабул итү авыррак иде, ләкин тора-бара хәләлемнең тәнкыйте урынлы икәнен аңладым. Чөнки ул миңа безгә яхшы булсын дип тырыша. Бүген үзем беренче булып Алсуның фикерен сорыйм, килмәгән җирләре бармы дим, ди Азат. Тормышта негатив бик күп. Безнең максат тамашачының уй-фикерен яхшы якка үзгәртү, кәефен күтәрү. Шуңа күрә хыялларга алып китә торган җырлар сайларга тырышабыз. Залда утыручы тамашачының бәлкем бүген хәле бик үк әйбәт түгелдер. Аның эшендә яки гаиләсендә проблемасы булуы мөмкин. Җыр бик көчле корал. Ул дуслаштыра да, моңландыра да, кайгыга да салырга мөмкин. Нинди максат куясың бит? Кешедә өмет уяту максатның иң иңгелеклеседер минемчә дип сөйли Алсу. Бүген гаилә 2 ул, 2 кыз тәрбияли. Иҗат өлкәсендә дә, бизнеста да яңа үрләр яулый. Кыскасы, бер урында тормый. Тормышларын җыр-моң белән урап һәр вакыт алга атлый. Без дә аларга уңышлар гына теләп калабыз. Нинди матур сюжет. Шуннан да менә игътибар итсәк, элегрәк дуэт белән җыр башкаручылар саны бик аз иде. Бүгенге көндә инде һәрбер гаилә диярлек дуэт җырлый. Башкалардан аерылып торуы авырмы? Һәм ничек уйлыйсыз, сезнең үзенчәлегегез нидә икән? Ул нәрсә дисәк тә, һәрбер эштә, һәрбер юлда дип әйтәсем килә. Бизнеста булса да, ул эстрада булса да, җырда булса, башка эштә булса да, ул ничектер конкуренция дигән әйбер булырга тиеш. Бит конкуренция, ләкин конкуренция төрлесе була. Без инде берәүгә дә көнләшеп карау дигән әйбер юк. Чөнки әгәр үзең генә булсаң, мин бит үзем генә, булай да мине кабул итәләр, булай да мине җырлыйлар, җырлар булай да ярый, аранжировкада булай гына да ярый, киемнәрдә ярый да 5 ел шун белән эшлибез дигән фикер булыр дип уйлыйм бит кешенең. Безнең инде монда конкуренция булганда, менә яңа матур парлар чыгып торганда, яңа җырлар тудырып торганда, эшлисе килә, каласы килми, алда барасы килә, алга атлыйсы килә, яңадан яңа хитлар яздырасы килә, иҗат итәсе килә. Һәм инде бу тымта-тыта дигән кешенең бит, кеше һәр вакыт хәрәкәттә дигән сүз. Менә шулай да дуэтка җырлар сайлаганда, бәлки бергә җыр башкарганда төрле бәхәсләр килеп тумыймы? Юк, бәхәс килми, бәхәс тумай безнең точно. Без җырны менә мин мәсәлән үзем мине фикерне әйтәм, бу җыр менә дуэтка әйбәт дип. Кайбер җырлар дуэтка туры килми. Сольный җырлый торган җыр. Азат мәйтәм, бу җыр только сиңа гына туры килә. Бар тик син генә җырласаң да мине. Яисә Азат мен әйтергә мөмкин. Бу җыр менә сиңа гына туры килә дип инде. Бәхәс түгел ул. Ул үз фикереңне белдерү генә. Фикеребезне белдерү, элегрәк инде җырларны без алган булсак, бөтенесен инде җыр берләр барсын алган булсак, бүген көндә инде без теге гаиләдә яшәгән саен инде барыбер хәзер теге тормышны беләсең, өйрәнәсең, икенче төрле мәгънәлерәк сүзләр дә ишетәсе килә, кабатламаган көйләр аласы килә, аранжировкаларда үзебез утырып эшләтәбез без бит. Булар барсы да ничектер үзенчәлек, үзебезнең дуэтыбызның үзенчәлеген булдырасы килә. Шуннан соң инде безнең дуэтның үзенчәлеге безне икебезнең бер-беребезгә охшаган диләр. Әйе шул. Охшаган диләр, шуңа күрә бу безнең инде тагын бер аерылып тору ягы дип уйлыйм. Менә шулай да аерым җырлау рәхәтме, әллә инде дуэттамы? Бу бай берәк килгәндә, минемчә без икесен безгә әйтәләр инде. Тегесендә җырлыйсыз, монсында җырлыйсыз. Шуңа күрә тегесендә җырлыйсыз, монсында җырлыйсыз диләр. Андай бер түгел. Әлбәттә, дуэтта теге диапазоннар буенча ир белән хатын кыз инде ул теге уртак тел табырга кирәк бит. Уртак тел. Ләкин аның ул дуэт. Анда кичкенә генә нәрсә әйтим? Җайлашу спектакль барган кебек ул җырында. Ул җырны аны булай гына да җырлап була. Дуэтны барырга да, менә Алсу син шул җырны җырлыйсың, син шул юлны җырлыйсың дип җырлап чыга. Ләкин анда ничектер менә спектакль ул сүзләрдән менә сезнең икебезнең арасында без тезгә тиешлендер җипләр. Шушы җырда, шул вакытта гына җырның мәгънәсе, интонациясе, кас төннәре чыгарга тиеш. Biz үзебез җырлаганда да һәм без җырлаганда тамашачыларның да. Әгәр инде кирәк дип кенә җырлыйсың икән ул вакытта алмый. Шуңа күрә без җырларны хәзерге вакытта инде тиз үзебезгә туры киләме юк микән аерабыз. Менә бу әйбер
бик безнең иҗатта бик зур байлыкның берсе дип әйтәсем килә. Чөнки элегрәк бөтенесен алган булсак, хәзерге көндә инде без сайлап үзебезгә туры килә торган, киен ишеткәч тә бу безгә бара. Бер-беребезне күз алдына китерә алабыз. Менә җырлар турында да сөйләшеп беттек бит инде. Миңа калса, хәзерге мизгелдә безнең тамашачыларыбыз сездән җыр көтеп утыра торганнардыр. Аларны котлап, берәр җыр башкарсагыз, без бик шат булыр идек. Безнең менә Гаилә көне. гаилә көне дә булгачан соң, гаилә сүзе дә кергән җыр нинди рәхәт бит ул безнең өебез. Өйдә тора. Хәзер нинди рәхәт бу безнең өебез. Өйдә торабыз. Өйдә тора идем, мин тормыйм. Кайта җырым. Менә шул җырларлык кайда? Әйдә. Айдар абый Тимербаев кие, Айдар Айдар Михаҗев сүзләренә бик ярата башкарган җырыбыз. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез. Рәхим итегез. Куплет тамашабыз. Припевтан. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусын сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусын сиңа рәхмәтләр. Искиткеч, бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде әлбәттә сезнең киләчәккә планнарыгыз белән дә кызыксынып бетәсем килә. Бүгенге көндә нинди яңалыкларыгыз бар һәм нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Безнең әле тәмамланмаган эшләребез калды. Калды дип. Күбәле безнең эшләребез. Бәби туган эшли башлаган эшләребез, клип, менә без төшерә башлаган иде. Клипның яртысы төшерелгән, яртысы менә шушы көннәрдә төшереп бетерәләр. Әйбәт, җырлар безнең аранжировкалар эшләнгән, тавышлары яздырылып бетмәгән. Әйбәт, безнең концерт сценарийсы уйланылган инде. Афишалар да әзер. Афишалар да әзер инде. Теге аны камилләштерү үстендә эшләп бетерергә кирәк. Менә шундый эшләребез әле күп. Алла бирсә, без инде теге җиңел аяклы кешеләр озак сузарга яратмыйбыз. Беребез әйдә дип әйтсә, икенчебез әйдә дип әйтәбез икән, без тиз эшли торган кешеләр инде. Алла бирсә, менә шушы хыялларны барсын чынга ашырып, әле безнең тагын бер бик зур эшебез, планыбыз бар. Ансы турында әйтергә иртәрәк. Бүген генә әле син ул планның турында әйткәнең, инде біз аны Анысын икенче тапшыруга калдырып торышлар. Менә шундый эшләребез бик күп әле безнең. Кешенең план булырга тиеш, кешенең каядыр алга хыяллары булырга тиеш. Хыялсыз әгәр планнары юк икән, кеше менә бүген ничек бар шулай гына яшәячәк. Хыял шу тым энергия бирә бит нәрсә. Алсу, Азат, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Сезнең инде барлык эшләрегездә дә уңышлар телибез һәм гаиләгезгә иминлек, татулык һәм әлбәттә инде бәхет телибез. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Без нәрсә телик инде? Иң беренчедән гаилә көне булгачтан һәрбер гаиләгә бәхет телибез, әйбәт һәр бер гаиләгә тулы гаилә, балалы гаилә дип әйтәсем килә. Сәламәт бүгенге көндә инде шушы дөнья проблемалары әйбәт, вазгыятьләре белән, ширләре белән дип әйтәсем килә. Һәрбезгә сәламәтлек телибез. Һәм әлбәттә энергия булсын, энергиясы ташып торсын, шул гаиләбездә дә энергия булсын. Шул вакытта инде күңелләр яшәргә дә, елмайсаң, тагы да күңелләрәк барлык энергияны, барлык энергетиканы без үзебез җитештерәбез үзебездә. Ничек торабыз, ничек ятабыз, нинди настроениедә торабыз, барысы да үзебездән тора. Шуңа күрә һәрбер кешегә елмаеп яшәргә. Әлбәттә. Рәхмәт. Татар гаиләләре артсын, татарлыгыбызны саклыйк, балаларыбыз иманлы булсын һәм киләчәктә безнең шундый татар жанлы балаларыбыз илдә бары тик якты матур эзләрен генә калдырсыннар иде. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, кадерле кунакларыбыз. Сезгә инде алга таба да уңышлар телибез, иҗатыгыз гөрләп барсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.